Дуслар, бүгін җимга Димәк район газетасының яңа номері дөнья күрде. Сезне анда нинди яңалыклар көтә? Әйдәгез барлап китик. Азнакайда 9 май көне бөек җиңүнең 78 еллыгына багышланган бәйрәм чаралары узды. Азнакай халкы аны ничек каршы алды? Балаларга батырлык турында сөйлик. Әлеге акциядә кемнәр катнашты? Гомер бүләк иткән ак халатлы фәрештәләр кемнәр алар? Көрәш ярышы һәм май эстафетасы үтте. Бердәмлек, патриотизм һәм спорт берләштергән чара хакында шулай ук маяк битләрендә. Укучыларның истәлекләре, рәхмәт хатлары, уйландыра торган язмалар, гыйбрәтле һәм бәхетле язмышлар, ачылган серләр, киңәш, табыш, сканвордлар, телепрограмма, котлау, реклама, белдерүләр һәм башка бик күп материаллар маякның бары 12 май көне чыккан саныннан гына укып белә аласыз. Искә төшерәбез, елның 2нче яртыйлыгына маякка язылу дәвам итә. Газетага почта бүлекләрендә, редакциядә, альтернатив пунктларда язылырга мөмкин. Почтада язылу бәясе 850 сум, альтернатив пунктларда 580. Редакциянең үзендә 480 сумга язылырга мөмкин. Маяк газетасы әти-әниләрегезгә, әби-бабайларыгызга, күрше-тирәдә яшәүче өлкәннәргә, туганнарыгызга иң яхшы бүләк. Алар газета, журналлар укып үскән буын һәм район тормышы белән һәрчак хәбәрдар булып яшәргә омтылалар. Барыгызны да язылу бүләк ит акциясенә кушылып, якыннарыгызны сөендерергә чакырабыз. Шулай ук предприятие, оешмалар да үз ветераннарын Маяк газетасына язылу бүләк итеп шатландыра алалар. Почта бүлекләрендә һәр атнаның пәнҗешәмбесендә әбүнәче көне уздырыла. Бу көннәрдә район газетасына язылган һәр кеше редакциянең бүләген дә ота ала. Рәхим итегез, Маякка язылыгыз, бергә булыйк, бердәм булыйк.